Мәктәп ул дөнья, тулы бер дөнья. Күңелле көннәр, якты хисләр кабыну. Биредә моңсулыкка урын юк. Бары елмаю, үз-үзеңә ышан. Һәркем балачактагы кебек, хыяллар белән яшәргә лаек. Мәктәп ул дөнья, мәхәббәт һәм күз яшьләре дөньясы, хисләр һәм яшьлек дөньясы. Мәктәптә безне яраталар, көтәләр, аңлыйлар, һәр вакыт ярдәм кулы сузалар. Мәктәп ул дөнья, бу дөнья мине мәңгегә үзгәртте. Миңа белем, өмет бирде, яңа юллар ачты. Мин эзләдем, хыялландым, бик озак алга бардым һәм күп нәтиҗәгә ирештем. Ни белән шөгыльләнсәм дә, үз-үземне таптым. Мин дәресләрдә утырдым, гашыйк булдым һәм ышандым. Көн саен үзем өчен яңа ишекләр ачтым. Сагынып, ласымны беләм, кыңгыраулы мәктәп еллары. Алда нинди язмыш көтсә дә мин шул елларны акыры уйлармын. Кая илтеп, кая алып барыр бу катлаулы тормыш юллары? Матур бер җыр булып калсын иде күңелләрдә мәктәп еллары.